Ребенок устает. 6 дней — это слишком для него. Помимо всяких секций, еще 6 дней учебы. Очень тяжело учиться. Мы за город уезжаем в выходные. Поэтому хочется отдыхать, свежим воздухом дышать. Ну, зимой мы тоже ездим. Зимой, может, какие-то секции будем посещать. Пусть лучше они, да, раскидают эту субботу на неделю, чем в субботу учиться. Көнне пятидневка инде, вот, ну, суббота, воскресенье, ну, рәхәтләнеп авылга кайтырга була инде, шулай бит инде. Әти-әни авылда булгач, шуңа күрә теге булышырга тырышасың бит инде, кайтып, туда-сюда дип әйтмисең инде теге, грубо говоря, инде. Бала белән кайтсаң инде, еще күңеллерәк бит инде, шулай бит. 6 дней учиться ребенку, я считаю, что, по крайней мере, в младшем школьном возрасте, я думаю, что нельзя. Естественно, я не работаю, то есть можно было бы гулять с ребенком, ездить к бабушке, опять же, либо в лес, то есть, ну, на природу. То есть каким-то образом, я думаю, что можно чуть-чуть поменьше учиться, но больше проводить времени с родителями, с бабушками, с дедушками и на природе. Әгәр дә программа шул ук калса, тискәре балаларга нагрузка бик күп булачак. Ул программаны тутырып бетерергә кирәк бит 5 көнгә. Программаны берәр ничек үзгәртергә кирәк, наверное. Шундый хәл була калса, алар беренче татар телен кисеп атачак инде. Ул артык буладыр. Суббота көнен нагрузка бит инде башка көннәргә бүленә, аннары бала барыбер күбрәк укый дигән сүз. Өйдә соңрак кайта, ял итәргә башка көннәрдә әзрәк кала дигән сүз. Башына бит алты дәрес укыгач, башына күбрәк керә, җиденче дәрес аңа керми, ул өйгә кайтасы килә башлый, аны барыбер. Суббота, воскресенье бала ял итәргә тиеш әни, әти белән, самое главное. Уку в жизни не особо пригождается, так скажем. Ну, суббота, воскресенье, например, вот без ял итәбез. И мин, и ирем дә ял итә. Без обычно или әниләргә китәбез ял көнгә, или даже куда-то паркка барырга суббота көнне барасы килми, кич белән уже, а воскресенье — это, получается, отдохной, уроки, и җыю туда-сюда, анда барасы да килми. Очень даже хорошо отношусь, но вряд ли программа-то позволяет, что ли. А так пятидневки очень даже замечательно. Кружки, у нас же кружки. Пересматривать кружки тогда, чтобы не по вечерам или не утром, а именно как-то вот по субботам.